Һәм җәмәгать менә бу урында берничә сүз урысча әйтеп китәм, чөнки кайбер хутбәләрдә без хәзер әйтәбез, чөнки арабызда татарча белмәгән, әтиән сөйрәтмәгән, һәм үзе дә өйрәнмәгән кардәшләребез бар, кайберләре башка милләттән, һәм җәмәгать менә соңгы бер-ике хутбәдә татарча әйтмәгәч, бер кардәш килеп сорау бирде. Мин аны гаепләмим, Аллаһ разый булсын. Хәзрәтләр, алар инде шомары күп сорауларга җавап бирергә беләләр шәйдә. Ләкин мин аның соравына җавап бирә алмадым. Ул әйтә, хәзрәт ди, татарча әйтәм инде. Менә ди шундый яхшы хәдисләр сөйлисең ди, шуларның тәрҗемәләрен татарча әйтәсең ди. Ләкин берәрсенең баласы авырып китсә, берәрсенә фаҗига килсә ди, яки өмәгә чакырасы булса, син ди урысча әйтәсең. Biz de ишетеп акчаны бездә бирсен өчен. Ләкин хәдис сөйләгәндә татар урысчасын әйтмисең. Нигә шулай ди? Менә